Я говорю по-татарски. Мин татарша сөйләшәм. Мин татарша сөйләшәм. Мин татарша сөйләшәм. Она говорит по-татарски. Ул татарша сөйләшә. Ул татарша сөйләшә. Ул татарша сөйләшә. Мы говорим по-татарски. Без татарша сөйләшәбез. Без татарша сөйләшәбез. Без татарша сөйләшәбез. Они говорят по-татарски. Алар татарша сөйләшәләр. Алар татарша сөйләшәләр. Алар татарша сөйләшәләр. Ты говоришь по-татарски. Син татарша сөйләшәсең. Син татарша сөйләшәсең. Син татарша сөйләшәсең. Вы живете в Казани? Siz Kozan'da yaşaysizmi? Siz Kozan'da yaşaysizmi? Siz Kozan'da yaşaysizmi? Она живет в Казани. Ул Kozan'da yaşaymı? Ул Kozan'da yaşaymı? Ул Kozan'da yaşaymı? Они живут в Казани. Алар Kozan'da yaşaymı? Алар Kozan'da yaşaylarmı? Алар Kozan'da yaşaylarmı? Мы живем в Казани. Biz Kozan'da yaşaybızmı? Biz Kozan'da yaşaybızmı? Biz Kozan'da yaşaybızmı? Казань – красивый город. Казан – матур шәһәр. Казан – матур шәһәр. Казан – матур шәһәр. Дуслар, әйдәгез үзебезгә билгеләр куябыз. 7 балдан 10 балга хәтле җыйсак, бик шәп билгесе куя аласыз үзегезгә. 4-тән 6-га хәтле яхшы. 3 кенә бал җыйсагыз, ул инде начаррак, өйрәнергә кирәк булыр, тырышырга. Комментарийларыгызны язып җибәрегез. Ничә бал алдыгыз, дусларым? Көтеп калам. Рәхмәт үзегезгә.